тапшыруны дәвам итәбез. Пенза өлкәсе Татар Кынады авылыннан якташыбыз Әлфия Мансурова 8 декабрь көнне матур тулган көнен каршылаган. Аны гүзәл бәйрәме белән ихластан әнисе Наилә апа, кайнанасы Суфия апа, Нәбиулла бабай, тормыш иптәше Расим, балалары Замир, Сабина, Амирчик, сеңлесе Сания, тормыш иптәше Радик, племянниклары Аланчик һәм Амалия кытлылар. Шулай ук Тольятти шәһәреннән зур сәламнәрне Рамил абый, Эльвира апа, Лилия, Ләйсән, Илдус абый, Иркен абый гаиләләре белән, авылдан Хава, Сара, Разыя, Флюра, Файля апалары һәм Наил абысы гаиләсе белән ирештерәләр. Дөньяда төрле хәлләр була. Менә мин дә кияүгә чыккач, бар хатын-кызлар сыман бала табу теләге белән яндым. Ләкин озак еллар бу хыялым тормышка аша алмады. Әлбәттә, күңелдә төрле уйлар булды. Ләкин Алладан ялварып, баламны күкрәгемә кысарга мөмкинлек бир дип сорадым, дип яза хат башында Наилә апа. Дугаларымны ишетеп, безнең яраткан кызыбыз, көтеп алынган чәчкәбез, Әлфиябез Кузнецк шәһәрендә дөньяга аваз салды. Татар Кынады авылында урта мәктәпне тәмамлады. Аннары сәүдә тармагында кибеттә хезмәт итте. Узакламый Тольятти шәһәренә күчеп китеп, үзенең гомерлек ярын, тормыш иптәше Расимны очратып, матур гаилә кырдылар. Үзләренең дә яшь гаиләләре булуына карамастан, апам мине, сеңелесен дә үз янына алырга авырсынмады. Жизни дә аның карарына каршы килмичә, барыбыз бергә яшәдек. Шул чак аларның улы Замир, кызлары Сабина туды. Барысы да тигез барганда, гаиләгә кайгы килеп, әтиебез үлеп китте. Әниебезгә бу югалту бик авыр булганга, апам озак уйламыйча аның янына авылга күчергә булды. Шул чак тагын бер уллары Амирчик дөньяга килде. Апабыз ул һич кенә дә тик тормый торган кеше. Балалар бәйрәмнәре үткәреп, аниматор булып эшли. Ул барысы белән дә уртак тел таба ала. Һәр кешегә ярдәм итәргә ашыга. Аның иҗади рухы тик тота алмый. Ул гел ниндидер үз кулы белән ясаган бүләкләр уйлап табып, якыннарын шатландыра. Хәтердә, ул Тольяттида эшли башлагач, беренче хезмәт хакларыннан үзенә бер әйбер дә алмыйча, миңа, сеңелесенә гел бүләкләр китерә иде. Шул кадәр киң күңелле кешем минем ул. Минем өчен ул иң кадерле, бердән-бер туган, яраткан апам. Мин ансыз гомеремне күз алдыма да китерә алмыйм. Әле ярый бәхетебезгә ул туган дибез һәрчак. Без ике гаилә бик тату яшибез. Алда да Раббым бу шулай булсын. Апам племянниклары Аланчик белән Амалияны да үз балалары сыман ярата. Авызына кабып йөртә. Бер сүз белән әйткәндә, җир шарында Әлфиябез шикелле бала да, апа да юк билгеле. Ул безнең өчен бик кадерле кеше. Апам миңа икенче әнием кебек. Эшләрендә без аңа бары уңышлар телибез. Гаиләсендә тынычлык тантана итсен. Балалары бары шатландырып торсын иде аны. Әлфиябез туган көнен каршы ала Аккышта. Ул туганда буранлы көн иде бит әле тышта. Әллә инде бар җиһанны син тудың җылытырга, рөхсәт ит бәйрәмең белән сине бүген котларга. Теләгебез ихлас бәхет, кырыштай саулык кына. Үз гаиләң өчен җитәрлек, булырлык байлык кына. Шулай озак аралашып, яшиек тату булып, күңелең матур бәйрәмеңдә торсын шатлыкка тулып. Яратабыз сине бик нык, бар өй эшебез белән. Матур җырлар очырабыз, нык сөюебез белән. Кадерле Әлфия, якыннарыгыз теләкләренә кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булыр өчен генә туады кеше җиргә. Тик бәхеткә илтәр юллар, бирелми бит җиңел генә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар.
Канатны кайырмаска, ялгышып айырмаска, еллар аша изләп тапкан бәхетне югалтмаска.